Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыуыбызда татар халқының ең яратқан ішімлігі шәй турында сөйләшербез. Шәй үсімлігі бірінші тапқыр Қытай язма шығанақларында тілге алына. Бір Қытай рухание ғибадат уақытында йоқлап кетуіне ашуы келіп, өзінің күз қабақларын кесіп ташлаған, һәм шулардан шәй қуағы өсіп шыққан имеш. Аль-Бируни шәй үсімлігін сату һәм сатып алу Қытайда патшадан башқа барлық кішілерге тыйыла деп яза. Қытай тілінен шәй еш яфрақшық деп тәржіме етілі. Қытайда шәйні культура буларак 350 елларда үстерә башлаганнар. 805 елларда ул Япониягә, аннары Кореяга үтеп керә. Соңрак шәй белән монголлар да таныша. Европада шәй сүзе беренче тапкыр 1589 елда күренә. Аның турында монах Ян Мафиус язып чыга һәм шәйне чи дип атый. Икенче бер монах Луи Лекомб Кытай иле турында яңа истәлекләр дигән китабында ша сүзен куллана һәм Фукиен провинциясендә аның тә дип аталуын искәртә. Шәй төшенчәсе русча шығанакларда 1665 елдан бирле чоры дияргә мөмкин. Рифкат Әхмәдьянов 15 гасырдан башлап татар сәүдәгәрләре шәйне Рәсәйгә дә китергәннәр һәм рус телендәге чай татар теле аркылы кергән дип исәпли. Рус галимнәре исә чай сүзе турыдан-туры Кытай теленнән алынган дигән фикергә ушалар. Казан базарларында шәй 17 гасырның 70 елларында сатыла башлый. Затлы эчемлек Себер аша иң элек Минзәлә базарына килгән, ул төбәктә иң ире базарларның берсе булып саналган. Аннан чәй Казанга һәм атаклы Түбән Новгород ярминкәсенә, Мәкәрҗәгә эләккән. Мәскәү маршруты соңрак пәйда була. Шуңа да Казан халкының яхшы чәй эчүе бер дә гаҗәп түгел. Ул гына да түгел, Казанны Рәсәйнең чәй Мәккәсе дип йөрткәннәр. Халык бертек шәйне шын шәй дип санаган, токта шәйне шүк белән чагыштырган. Рус телендәге байховый чай Кытай телендәге байхуа, ак чәчәк дигән сүздән. Токта шәй түбән сортлы шәй вагын прыслап эшләнгән. Ул хәзер сатуда күренми инде. 19 гасырда шәй эчү гадәте татар халкы тормышына ныклап кирип урнаша. Татарның 90% шәйдән тора дигән сүз юктан гына чыкмаган. Безнең халык гомумән шәйсез яши алмый ул. Өйгә кем генә кермәсен, барысында шәй белән сыйлап чыгаралар. Шәй эчеп тормыйм дигәнне татар акылы кабул итми. Димәк, кыстау җитми, тагын да кыстарга кирәк. Ачык чырай такта шәй дип бит татар халкы. Төрле йолаларга бәйле шәй эчүләр күп татарда. Килен шәйе. Туйның икенче көнендә хуҗабикә буласы килен үзе әзерләгән кыймак белән күрше тирәдәге әбиләрне шәй эчертә. Һәр әби киленнең ни дәрәҗәдә хуҗабикә булуын, шәйне дөрес ясавын күзәтеп тора. Бәби шәйе. Бәби туганнан соң гаиләне кытлап, күрше-күлән туганнар бәби шәйенә җыелалар. Бәбигә һәм шәй табынына күчтәнәчләр алып киләләр. Мамык шәйе. Каз мәсендә берничә казның мае алынгач, шул майда тиз генә кыймак пешереп, мамык шәен эчәргә керәләр. Шәй турында татар халык мәкальләренә дә тукталып битик. Шәй көлдерер, кесәне белдерер. Шәй исәң күңелгә җай, акчасын түләргә ай-вай. Шәй шикәрне таптыра, мәскәүләргә чаптыра. Шәй яны гаилә җаны. Татар шәйе турында атаклы шәхесләр дә искә алган. Тарихчы Воробьев татарларда иң киң таралган эчемлек шәй. Алар аны бик еш һәм бик озак итеп эчәләр дип яза. Алман табибы Фукс исә татарлар шәй эчәргә ярата. Аны бал белән кимендә 4 чынаяк эчәләр дип искә алган. 19 гасырда Казанда булган инглиз язучысы, рәссам Эдвард Турнерелли мондый тәмле шәйне Европаның бер илендә дә очратканы булмады дигән. Шагыйрь галим Габдрахим Утыз Имәни дә каймаклы шәйне мактау шигырен язып калдырган. Шушының белән тапшыуыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.